Кояшлы, гүзәл Үзбәкстан. Татарстаннан килгән кунакларны биредә аеруча хөрмәтләп каршы алалар. Казан бию ансамбле аларга инде таныш, туганнары да якын концертлар белән килүләрен көтеп торалар. Менә без Казан бию ансамбле белән Үзбәкстан якларына матур, иске бурынгы Бухара шәһәрендә үзебезнең гастрольләребезне башлап җибәрәбез. Сезгә Үзбәкстаннан Казанга кайнар сәлам! Үзбәкстан җиренә аяк баскан артистларны аңлатып булмый торган бер хис биләп алды. Үзендә Шиһабетдин Мәрҗани эзләрен саклаган урамнар, Бухара шәһәренең үзәк мәйданындагы Паи-Кальян архитектура корылмалары, кул эшләнмәләре белән танышкач, тәмле үзбәк чәеннән дә авыз иткәч, ару талуларның эзе дә калмый. Сегодня мы находимся в древнейшем городе Бухара. Сезгә кайнар салям, вам огромный, горячий привет из Бухары! Наливай чайчик чаю, вместо крепкого вина. Мы вам музыку сыграем, здесь всем нравится она. На востоке, на востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайханы. Казан бию ансамбльләренең гастрольләре Үзбәкстанның Бухара шәһәрендә башланып китте. Алар әле Навайда, Самаркандда һәм Ташкентта үзләренең чыгышларын күрсәтәчәкләр. Зал шәһәре тулы. Залда өлкәннәр дә, яшьләр дә, бала-чагалар да, милләттәшләребез җыелган. Казан бию ансамбленә без шушы гастрольләрдә уңышлар телибез. Мен монда Бухарада яшәймен. Каракүлдә туылганмын, станция Каракүл. Шуннан бирле гел Бухарада. Үзебезнең татарча сөйләшкәнне, йырлаганны, биегәнне һәммәсен күрәсе килә. Әйдәгез дусларым, йырлайык бергә. Иң матур йырларны сайлап кына, иң матур йырларны сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Сәхнәдәге беренче чыгыштан ук залда утыручы һәр тамашачы уй-хыяллары белән әлбәттә Казанга юл тотты. Туган илдә читтә милли моңга сусау тагын да көчлерәк шул. Бухарада 12 меңгә якын милләттәшебез яши, инде 30 елга якын мәдәни үзәкләре эшли. Ә менә мондый очрашулар алар өчен иң кадерле мизгел. Казан бию ансамбле үз гастрольләре барышында сагыну хисләрен басарга ярдәм итә. Яшь буынга тәрбия һәм үрнәк тә булып тора. Шуңа күрә тамашачы артистларны бик озак алкышларга күнә. Я безмерно рада и счастлива сегодня побывать на этом концерте. Эмоции переполняют меня. Я всем низкий поклон. Будем ждать вас снова. Спасибо. Бик әйбәт булды. Шундый матур, шундый без күңелле утырдык. Тагын килегез. Огромное спасибо вам от нашего города, от города Бухары, за то, что вы приехали и подарили нам такой замечательный, чудесный концерт. Мы следим за репертуаром этой группы, но знаете, когда видеть это воочию, это совершенно другое. Это изумительно, это костюмы, это энергетика. Огромное спасибо вам, бик зур рахмат. Зур рахмат сезгә, бөтен группагызга, ансамблегызга, президент Минихановка, Чулпан Закировага, Гөлназ Шахиевага. Бөтенесенә сәлам әйтегез, монда килгән кешеләр күп булды. Алга! Кая киттегез? Наваига. Сәфәр дәвам итә. Татарстан кунакларын Наваи шәһәрендә көтәләр. Күрәсезме, нинди хөрмәт? Бу төрки халыкларга гына хас кунакчыллык та, төрле милләт арасындагы дуслыкның ачык чагылышы да.
40 yıl. Мен 30 yıl. Шуңы сезгә монда? Бик ныгышы, шәһәребез матур, чырайлы, гөлләр. Үзегез дә күргәнсездер инде, нинди матур шәһәр. Жылы менә 30 градус. Сездә яңгырлар ява, бездә 30 градус җылы. Татарлар бик күп, үзебезнең община бар, татарский. Очрашабыз, бәйрәмнәр үткәрәбез, туган туйлар үткәрәбез. Бик тату яшибез. Туган якка кайтасызмы? Кайтып килдем бер ай ярым яшәп менә июнь айында. Казанда булдым, футболда булдым. Казан бию ансамбле алып килгән чыгышларда халкыбызның иң күркәм бәйрәме Сабан туй мизгелләрен, гореф-гадәтләребез, зауклы милли киемнәребез үрнәкләрен, дөнья халыклары биюләрендә күрергә мөмкин иде. Залдагы халык буларны тамаша кылып көлде дә, елады да. Замечательный позитив, вообще супер концерт, супер драйв, супер эмоции. Спасибо вам большое за этот праздник танца, который вы подарили наваийским жителям города Наваи. Спасибо вам огромное, приезжайте еще. Казань бию ансамблена бик зур рәхмәт, Зөләйләгә бик зур рәхмәт, бөтен кешеләргә, кем катнашты концертка, бик зур рәхмәт. Ансамбль танца Казань, вы лучший. Спасибо, что приехали. Әнием белән әтием Пенза ягыннан анда туылганнар, аннан бала вакытында Киргизиягә килгәннәр, Киргизиядан инде Учкудукка күчеп килгәннәр. И гомер буенда монда торабыз. Татарлар күп бездә, әбиләр дә, апалар да, яшьләр дә Учкудукка да килегез. Татарча сөйләшәләрме соң? Сөйләшәләр татарча. Балаларыгыз татарча беләме? Балам белә, бик яхшы түгел инде, но беләбез, сөйлибез, Аллага шөкер. ТНВны карыйбыз, тарелкабыз бар, карыйбыз ТНВны. Сегодня к нам приехал ансамбль танца «Казань». Это такие впечатления, такие эмоции, до слез, до мурашек, я не знаю, просто пели песни наши родные, танцевали танцы всех народов мира. Это такие бешеные эмоции. Я плакала, смеялась, мы встали, потому что за такое благодарить можно только стоя. Огромное спасибо. Вы такие светлые, вы такие энергичные. И это то, что заряжает, я не знаю, просто хочется петь, танцевать и приезжать к вам в гости и благодарить вас за это. Спасибо большое. Матурларга саламлар, Татарстан халкы. Все было супер, за все бик зур рахмат. Сез аҗаипсыз. Сез җырларыгыз, биюларыгыз бик зур рахмат. Аллахында рахматларын Рустам Минихановка, татар халкыга һәммәсе супер булды. Спасибо, очень красиво. Вам особое спасибо. Рустам, спасибо. Очень. Девчонки, парни, спасибо особо. Мы такой прием не помним за 20 лет, честное слово. Это что-то колоссальное. Зурахмет. Артистка жылы sizler etsəgiz, alkışlarımızda şərləməsəgiz, şəşəklər bilsəgiz, bizdə şunlardan da zor bilək yox. İskiltiş, alkışlar, искиткиш, рахметli бүләкләр. Мы очень надолго, на всю жизнь запомним этот прием в городе Наваи и будем долго рассказывать о себя дома. Мы любим татарскую кухню, мы любим татарскую песню, мы любим татарскую музыку. Бас kızım Abiba, sen bas basan ben basam. Seni baskan izlerinden. Браво, браво, благодарим вас. Я получила очень много эмоций. Это мягко сказано, это был взрыв эмоций. Столько разнообразия, красок, танцев, все народности мира. Я просто в восторге. Мы сейчас посмотрели концерт танца ансамбля «Казань».
И это было там, было много эмоций, это было очень красочно, очень интересно и очень впечатляюще. Это было просто великолепно, это столько эмоций, что это не передать словами. Было очень великолепно, это яркие костюмы, эти сцены, это было просто неописуемо, было очень здорово. Гастрольләр барышында һәркем үзе өчен онытылмаслык хатирәләр туплады. Артистлар кичләрен милләттәшләребезне рухи язык белән сыйласа, көндез алар Үзбәкстанның искиткеч матур урыннары белән танышып ләззәтләнде. Без Мамык кырында. Менә Мамык бөтен илгә вакытында чимал булган. Быел да Үзбәкстанда Мамык үстерәләр. Bizning gastrollarimiz O'zbekistonning oynar 3 vaqtına to'g'ri keldi. Biz chig'ilibizda, yeyibizda, ham mamuk yeyapmiz. Mamuk yumshoq, lekin yerg'ani bik og'ir. Әйе. O'zbekiston qaynar salam! Алда кабат юл. Ул Самарканд шәһәренә илтә. Qozon biyo ansamblindən Samarqand şəhərindən yalqınlı oynar salam! İsənmisiz? Abi isen salgına, matırgına. Kamet isenmisin? İsənmisin. Samarqand viloyatında qarib 6000 tatar var. Biz tatarlar hammamiz bir bo'ldik, birga bo'ldik. Bizning tilimiz, bizning imonimiz, bizning odatimiz hamma joyda bir. Qozonda bo'lsinmi, Samarqandda bo'lsinmi, ana shu tilagimiz albatta biz hammamiz birga bo'ldik. O'zim Ulyanovsk shaharida tug'ilib, shu O'zbekistonga kelib qolganman kichkinaligimdan. Lekin o'qiganman Ulyanovskda. Ulyanovskda borib o'qib, bu yerda ishlayman hozir. Hozir men Tatar boshqart markazida muavinman. Şol Özbekistan'da köp yıldan bo'lsa yaşagan tufayli Özbekistan'dan barcha urf odatlarini bilaman, lekin Tatarimizning, o'zimizning Tatarlarimizning ham urf odatlarini esdan chiqarganimiz yo'q. Ko'balak gullarga qo'nsa gullar dibranam ekan, ko'balak gullarga qo'nsa gullar dibranam ekan. Ulda meni sog'inganda ko'balagim tugaragim, asıl qishima sanduğacım jırlab jibaram ekan. Ana shul xohlar edimki, bizlarning barcha tatarlar bir-birini sog'insınlar u, shul jir orqali bir-birine qaynar salomlarini aytsinlar. Men Samandarov Bahrillo, o'zbek yigiti. Men Tataristonni bek yaratan, mana Tataristondan keldim, 15 kun bo'ldi уже. Tatar xalqini men bek yaratam. Butunisini bek zo'r salom mana Samarqanddan. Biz mana Cho'lpon opa boshchiligida Qozon ansamblining mana konsertiga keldik. Butun oila bilan bek Tatar xalqina mana o'zbek xalqimdan Samarqanddan bek zo'r salom. Samarqandda yaşaучы милләттәшләребез Үзбәкстан шәһәрләрендә узучы уңышлы гастрольләр хакында инде ишеткән. 860 кешелек зал шыгрым тула. Ул концертка килүчеләрнең барысын да үзенә сыйдыра алмады. Ажиотаж булган концертта. 1000 кешелек залга кira алмаган халык күпмәде. Xayrli kech, qadrli do'stlar, yaratgan bizning tomoshachilar. Menda shu motor, жылы, искиткеч motor zalimizda sizni ko'rishga bek shodmiz. Biz O'zbekistonda gastrolda yuribmiz.
Navoiy, Samarqand, Buxara shunday matur ettirib qaraylar konsertni. Xalq bik sog'ingan, bik zoriqqan, har bir jirni matur ettirib qarshi olalar. Bizning tatar kishilar butun yerda yashaylar. Televizordan da qaraylar, televizordan da bilalar. Basında ko'paytirib salam. Государственный профессиональный танцевальный коллектив ансамбля танца «Казань». Со своего лица, внучки мои, моих детей, Рафаэль и Эльмир, хочу отблагодарить вас за то, что вы приехали к нам. Было очень здорово, такие чудесные костюмы, танцы, песни. Я слез своих не смогла сдержать. Я татарка казанская, но так получилось, что мои родители живут в Узбекистане, жили в Узбекистане, сейчас их нет, конечно. Но моя сестра живет в Казани, Фаридка. Так что я очень рада, что я посетила вас концерт и очень благодарна. Я записала и буду смотреть миллион раз. Я так люблю вас и уважаю. Приезжайте еще к нам. И ко мне в гости можете приехать. Чак-чак я татарский тоже умею готовить. Всем организаторам, всем участникам концерта великолепного, прекрасного, огромное спасибо. Море эмоций, море позитива для нас. Спасибо большое вам. Еще с нетерпением будем вас ждать в Самарканде. Konser bek uşadı. Hem kümülüm açıldı, hem özümle halkının cırın içtim, yığlasım geldi. Şunday oturgan yerimden koşulup cırlap oturdum, oturgan cayımdan beyip oturdum. Bek rahmat sizlerge. Oylayman bu uçurashamiz deyip. Yamin Galива София и Самсес. Мне очень понравился концерт. Я очень люблю своих татарок. Şu anda bitta zo'r bo'ldi. Samarqandda, Qozondan kelgan konsert, ansamblning konsertini ko'rish men uchun bir zo'r quvonch, shod. Bir очрашу үзе bir гомер дип әйтүләре хак. Иҗади сәфәр Ташкент шәһәрендә тәмамланды. Аннан алган хисләр гомерлек хатирә. Кабат очрашуларга кадәр Үзбәкстан.